Татарлар бер-берсе белән яратышып, бер-берсенә ихтирам белән яши. Һәм менә Мәскәү татарлары аның мисалы булып тора. Рәхмәт сезгә, рәхмәт сезгә. Менә татар дәүләти халык. Менә бүгенге көнне күптән түгел генә бер архиепископ язды, Бездә, ди, Конституциядә күрсәтергә кирәк, русларның бердәнбер дәүләт төзүче халык икәнлеген. Бу бит дөрес түгел. Ни өчен дигәндә, Мәскәү дәүләте үзе ул безнең Алтын Урда дәүләтеннән үсеп чыккан. Әгәр дә Алтын Урда булмаган булса, мондый дәүләт барлыкка килмәгән булыр иде. Һәм шушы рәвештә дәвам итә. Нинди генә авыр чорлар булмасын Россиягә, һәрвакыт татарлар үзләренең өлешен аның бөтенлеген саклап калуга кертә килделәр. Иң авыр елларда, иң авыр елларда. Һәм шул ук вакытта аны саклауны үзләренең бурычы итеп куйдылар. Менә СССРны саклау өчен. Ә ни өчен сакланмады СССР? Шундый сорауны бүген куялар һәм әйтәләр, менә моңа гаепле Горбачев белән Ельцин. Аларның өлеше бар, әлбәттә, ә ләкин, ләкин аның сәбәпчесе ул түгел. Аның сәбәбе менә шушы бер дәүләтнең гөнаһ белән тууы. Нинди гөнаһ? Менә большевиклар властька килгән вакытта федерация дошманнары булып киләләр. Һәм яза, Ленин яза, федерациягә каршы мәкаләләр яза. Һәм Сталинның унҗиденче елның мартында Правда газетасындагы мәкаләсе Против федерации дип атала. Ә ни өчен, ни өчен шулай булса да алар федерацияне игълан итәргә мәҗбүр булдылар? Форма өчен, акрынлап эчтәлеген юкка чыгару өчен һәм шушы эшне дәвам иттеләр. Менә әйтәләр, Ленин шушы илгә бомба салып калдырды, диделәр. Ленин, әгәр дә исән булса, мин аны, әлбәттә, әйтмим, теге изге шәхес диеп, аның гөнаһлары җитәрлек, аның эшләгән эшләрен беләбез, бар, бар, ә ләкин ул бөек шәхес, аны беркая да куеп булмый, ул факт ул. Китер алдыннан 22 нче елларда СССР төзелүгә каршы чыга. Икенче съездда бу СССРны үзгәртеп, республикаларның элеккеге мөнәсәбәтләренә кайтырга кирәк дип куя мәсьәләне. Ни өчен? Чөнки СССРга каршы көчләр шул ук вакытта барлыкка килә. Украина, Грузия һәм башка халыклар каршы, татарлар да каршы. Алар менә шушы штатка каршы чыгалар һәм инде зур югалту ул Россия өчен. Ни өчен зур югалту? Әгәр дә шушы штат республика барлыкка килгән булса, аның документларында күрсәтелгән, бу Россиядән чыгу түгел, Һич кенә дә чыгу түгел. Бу вәкаләтләр бүлешү һәм вәкаләтләр күрсәтелгән, кайсысы Россиядә булырга тиеш, кайсысы үзебездә калырга тиеш. Әгәр дә шул ук вакытта шушы договорлы принципка күчкән булса ил, бәлки ул бүген яшәгән дә булыр иде. Ләкин, ләкин, ләкин дигән нәрсә бар, кире кайтыш юк, тарихка кире кайтып булмый. Ә Ленинга килгәндә, ни өчен шушы рәвештә әйтә? Күрә, әгәр дә шушы рәвештә дәвам итә икән, бу ил аның киләчәге юк. Һәм нәрсә дигән сүз ул? Республикларның элеккеге гражданнар сугышы вакытындагы мөнәсәбәтләренә кайту нәрсә дигән сүз? Ул нигездә конфедератив дәүләт дигән сүз. Димәк, Ленинның гениаль акылы килә бер фикергә, бер фикергә килә, бу дәүләтне тик шушы рәвештә генә саклап калып була. Учредитель собрание. Әгәр дә ул тормышка ашкан булса, ул үзенең бер көн, бер көн эшли ул бөтенесе. Россияне федератив дәүләт итеп игълан итә. Ә ләкин аны куып тараталар. Бу нәрсә дигән сүз? Тарихта беркайчан да соңга калырга ярамый. Шул ук эсерлар, кадетлар белән бергә унҗиденче елны большевиклар властька килгенче үк берләшеп чыккан булсалар, Октябрь революциясе булмаган булыр иде һәм ил бөтенләй башкача була иде. Бүгенге көндә ул исән була иде. Менә шуның өчен ычкындырылган мөмкинлекләр турында һәрвакыт сүз алып барырга кирәк. Ни өчен? Чөнки әле киләчәгебез бар, халкыбызның яшисе бар. Россиядә бар. Татар Россияне таркатучы түгел. Татар һәрвакыт Россияне ныгытучы. Һәм инде безнең күз алдыбызда 90 нчы еллар, 90 нчы елларда Ельцин да шул ук нәрсәне әйтте. Әгәр дә татарлар шушы рәвештә безнең белән мөнәсәбәткә кермәгән булсалар, Россия таркалган булыр иде. Шулай дип Ельцин әйтә моны. Аның сүзләре бу. Чыннан да, татарлар мисал күрсәтәләр. Ни рәвештә саклап калып була бөтенлеген шушы илнең. Менә декларация, кабул иттек декларацияне. Ә ул нинди декларация? Аны бит халык уйлый, бер документ инде. Документ ул, ләкин эчтәлеге нинди? Аның эчтәлегендә Татарстан Россия составында да түгел, СССРда да түгел. Ни өчен? СССРдан китәм дигән сүз түгел. Яңа Союз договорының өлгереп килгән вакыты, Татарстанның мөнәсәбәте шул, ул договорга Татарстан мөстәкыйль рәвештә кул куюны максат итеп куя, бу максат егерменче еллардан бирле Солтан Галиев заманыннан башлана, аның заманыннан башлана бу. Шуның өчен, әлбәттә, әлбәттә, шушы әйбер тормышка ашкан булса, ул бөтенләй башкача була иде, бөтенләй башкача була иде. Декларация ни өчен безгә кабул иткәчтен Россия, Мәскәү бер ел буе уйланып яшәде. Нәрсә икән бу? Россиядән чыгу түгел микән бу? Сөйләшүләр кирәк, аңлашу кирәк. Һәм ике делегация барлыкка килде ул вакытта. Делегация барлыкка килде. Һәм сөйләшүләр рәвешендә әнә шул беренче договор барлыкка килде. Беренче договор. Декларацияне кабул итү бер, аны Мәскәүне күндерү ул бөтенләй икенче нәрсә. Аны күндерү кирәк. Күндерү өчен татарның акыл көче кирәк. Бездә корал көче юк һәм кирәкми дә, без коралга һәрвакыт каршы. Һәм ни өчен каршы? Чөнки татарның акылы ул чын мәгънәсендә зур акыл. Менә монда мактанып әйтү түгел. Революциягә кадәр татарлар Россиянең иң укымышлы халкы була. Иң укымышлы халкы. Фактлар. Менә 1870 нче елларда Монастырский дигән бер көндәлек язып баручы кеше яза, татарлар русларга караганда күпкә, күпкә укымышлы. Руслар татарларга тартылалар. Ни өчен? Чөнки алар укымышлы халык, алар күп беләләр, алардан өйрәнә торган нәрсәләр күп. Һәрбер авылда мәчет, мәдрәсә бар. Шушы мәчет, мәдрәсәдә балаларны укыталар бөтенесен. Һәм шунлыктан чын мәгънәсендә татарларның менә шушы китапка, белемгә омтылулары барлыкка килә. Ул бит зур нәрсә ул, бик зур нәрсә. Мин ни өчен зур дим? Чөнки менә революция, бишенче елгы революция килде. Ә революциягә бит әзерлек белән килү кирәк, әзерлек белән. Татар әзерлекле. Әзерлекле. Аның эчке дөньясы менә шушы дәүләти рәвештә уянып килә торган вакыт. Ә беренче революция аны уята. Һәм Тукай язганча, нәрсә ди ул? Уяндык без бишенче елның бер таңында, ди. Чыннан да шулай. Менә шушы аның эчке дөньясы кайнап чыга. Дистәләгән язучылар, мин әйтмим, Тукай, Дәрдман, алар бик күп, бик күп. Бер юлы барлыкка киләләр, бөтенесе. Дистәләгән журналистлар барлыкка килә. Дистәләгән. Татарлар утыздан артык газета чыгара башлыйлар, газета-журналлар революциядән соң. Бу бер халыкта да юк. Һәм китап чыгару, әйе, китап чыгару. Руслардан соң татарлар китап чыгару буенча беренче урында. Ул официаль рәвештә танылган әйбер. 1909 елны, әйтик, татарлар 443 исемле китап чыгаралар. 443. Калган елларны әйтмим, унөчне генә әйтәм. Әгәр дә әрмәннәр 287 китап чыгарган булсалар, грузиннар 238 китап чыгарган булсалар, украиннар 220 китап чыгарган булсалар, татарлар беренче урында. Беренче ни өчен? Аны бит без уйлыйбыз менә, дәүләт, дәүләт. Татарга дәүләтнең бернинди ярдәме дә булмый. Киресенчә, киресенчә, татарга каршы иң нык котырган еллар менә шушы Николай Икенченең еллары, нәкъ аның еллары. Столыпин галстуклары, алар бик күпләп татарларны сөргенгә сөрүләр. Менә монда без сөйләшеп утырдык. Шушы сөргеннәр турында сөйләшеп утырдык бик озак кына. Чыннан да, бик күп татарларны сөрәләр шул вакытта. Ә ләкин сүндерә алмыйлар татарны. Сүнми, сүнми, ул яши. Шушы китапларны махсус рәвештә егетләр һәм кызлар кыш булмасын, җәй булмасын, төрле авылларга таратып йөриләр, укыйлар. Татар укымышлы халык, укымышлы халык. Менә без әйтәбез укымышлы. Ә ул китапларны кем чыгара? Ул газетларны кем? Сез беләсез, аңа акча кирәк. Акча кая? Кем? Татар байлары, татарның байлары үзләре. Татар ул вакытларда тик үзенә генә ышанып яши. Тик бер үзенә. Аның башка бернинди Аллаһы Тәгаләдән башка ярдәмчесе юк шул. Шуның өчен менә мондый мөмкинлекләр барлыкка килә. Шуның өчен дә унҗиденче елга да әзерлек белән килә татар. Шушы республиканы төзүгә дә әзерлек белән килә. Сез инде әйтерсез, шулай булгачтын, нишләпсең менә, әйтик, башкортлар баштарак игълан иттеләр үзләренең республикасын. Ә без соң алабыз. Менә монда татарның тискәре сыйфатларын да әйтергә кирәк. Безнең тискәре сыйфатларыбыз аркасында, мин әйткәнчә, Идел-Урал тормышка ашмый калды. Татар-Башкорт республикасы тормышка ашмый калды. Һәм инде декретлы республика ул бөтенләй башка республика. Декретның хуҗасы кем, бүген үк чыгарган, иртәгә ул аны юк итә ала. Ә башкортлар үзләренең республикасын унҗиденче елның декабрендә үк игълан иттеләр. Аларның үзләре игълан иткән республика, үзләренеке. Дөрес, ул гади бик, бик гади республика, ә ләкин аның гаскәре бар. Ни өчен Совет хөкүмәте унтугызынчы елны гына таныды шушы республиканы? Ни өчен? Чөнки шушы гаскәрне Советлар ягына, Кызыл Армия ягына күчерү максаты барлыкка килде. Чөнки Колчак Мәскәүгә якынайганнан якыная бара. Һәм монда, әлбәттә, менә бу көчне, башкорт көчен дә кертү кирәк. Башкорт дигәч, анда татарлар да күп, чөнки менә бу башкорт сословиесенең шактый күбесе татар, татар, башкорт дип язылган татарлар. Менә монда бер мисалны китереп китми булдыра алмыйм. 1770 нче, 76 нчы елны бугай, Язалар. Яза. Казан губернаторы Сенатка яза. Сенатка Волынский дигән губернатор. Әле безнең күз алдыбызда гына 30, күп булса 35 мең, 40 мең булган башкортлар татарлар хисабына 100 меңгә әйләнде. 100 мең. Димәк, 60 мең татар шул ук вакытта менә шушы сословиегә язылган. Менә бүгенге көндә шуннан ныклап файдаланырга тырышучылар бар. Менә ул башкорт. Юк, сословие бер, ә милләт икенче. Менә алыгыз Ризатдин Фәхретдинов. Аның язылган, үзенең анкетасында язылган башкорт типтәр. Нәрсә дигән сүз бу? Сословием минем башкорт, ә милләтем татар. Татар. Аның бабалары, ерак бабалары заманында, менә Казан алынганнан соң, көчләп чукындыру кампаниясе башлангач соң, качып китәләр. Менә бүгенге Зеленодольский районга килеп урнашалар. Аннан соң Кичүчатка, Кичүчатка киләләр. Шунда туа Ризатдин Фатыйхин. Һәм менә анысы да кызыклы. Бу шәхес бик кызыклы шәхес. Мин аны махсус рәвештә билгеләп үтәсем килә. Ул Түбән Чыршылы мәктәбендә, мәдрәсәсендә укый. Шушында аннан соң үзе дә укыта. Мин ни өчен әйтәм моны? Чөнки шуннан башка ул беркайда да укымый. Шушында җыя, бөтен белемне шушында. Укымаган китаплары калмый. Чыганакларның барсын да өйрәнә. Чын мәгънәсендә үзен-үзе зур тарихчыга әйләндерә. Бу авыл минем өчен дә якын. Ни өчен дигәндә, сугыш вакытында, сугыш елларында без шул авылда яшәдек. Безнең әнине сугыш башлангач, шул мәктәпнең директоры итеп җибәрделәр. Шуның өчен без якташлар да, әлбәттә. Якташлар да. Күптән түгел менә әле Ризатдин Фәхретдиновка багышланган укулар булып үтте анда. Истә тоталар барсын да. Халыкның хәтере уяна. Мин менә бүгенге көнне халыкның хәтере уяна дигән сүзгә өстәп шуны әйтәсем килә. Өстәп шуны әйтәсем килә. Әгәр дә совет чорында күпмедер рәвештә татарлар дәүләткә ышанып яшәгән булсалар, Аннан соң әле Ельцинга ышанып яшәгән булсалар, бүгенге көнне татарлар аңлады. Аларны, татарларны үзләреннән башка, һәм тагын кабатлап әйтәм, Аллаһ Тәгаләдән башка бер яклаучы да юк. Бер үзе. Менә шушыны аңнаган халык ул мәңгелек халык. Үз-үзенә ышанып, үз көченә таянып. Менә бит мин газет-журналлар турында әйттем. Аны дәүләт чыгармый. Кем? Татар байлары. Ә бүген бармы безнең байларыбыз? Бармы? Бар да, юк та. Бар. Менә кайберәүләр юк ди, ул кадәр үк бай түгел ди. Безнекеләр дә ул вакытта ул кадәр үк бай булмаган, ул кадәр үк түгел. Ул, әлбәттә, Рәмиев кебек байлар сирәк булган. Ә ләкин, ләкин бөтен мөмкинлекләрен алар милләткә, аның белемен үстерергә, менә шушы газет-журналларны чыгаруга, мәктәпләрне булдыруга биргәннәр бөтен көчләрен. Менә бездә бүгенге көнне кайбер вакыт кадимилек белән җәдитчеләрне каршы нитәләр, куялар. Заманында әйе булган, ләкин шуны онытырга ярамый. Җәдитчелек ул кадимидән үсеп чыга, шуннан үсеп чыга, ул аның баласы. Ә инде аталар белән балаларның мөнәсәбәте төрлечә була, сез аны беләсез, ул безнең яшәешебездә дә шулай. Бүгенге көнне ул проблема бар, шулай бит? Бар бит? Бар. Һәм булачак та ул, әлбәттә. Шуның өчен менә без инде хәзер бүгенге көнне менә шушы ике карашка, кадимилек һәм җәдитчелеккә караганда әйтергә тиешбез. Алар икесе дә безнеке. Без аларны бер-берсенә каршы куерга тиеш түгел. Икесенең дә урынын билгеләү кирәк бүгенге көндә. Ни өчен кадимилек? Кадими заманда татар үз эченә бикләнеп, яуланып алынганнан соң, Шул кесәлекләрдән, чукындырулардан котылу өчен бикләнеп яши. Көчен җыя, көч җыя. Ә көче җыйган саен әнә шул җәдитчелек, аның көче ыргылып чыга башлый тышка, тышка. Һәм барлыкка килеп менә шушы сәясәтне, менә бу китаплар чыгаруны, газет-журналлар чыгаруны барлыкка китерә. Шуның өчен менә без бүген әйтә алабыз. Татар факторы. Көчле фактор. Инде әйткәнемчә, күп вакыт татарлар илне саклап калуга үзләренең зур өлешләрен кертәләр. Бүген дә шулай. Бүген дә шулай. Менә кайберәүләр әйтә, менә Татарстанны бетермәгәйләре. Шундый мөмкинлекләр бар. Ә татарлар ул башка халык. Бүгенге көнне без әйтә алабыз, Татарстан, татарлар бүгенге Россиягә кирәк. Чөнки татарлар, Татарстан Россиягә яшәү мисалын бирәләр, яшәү мисалы. Әйтегез, кайда берәр рус авылы бармы унар мең кешеле? Ә бездә бар. Бар андый авыллар, бар. Һәм булачак та. Ни өчен? Чөнки татарлар һәрвакыт үзләренә таянып, нинди генә үзгәрешләр булу да карамастан, җай табалар, яшәү җаен. Менә зур авыллар турында күп сөйләнде инде, сез беләсез, ул Шыгырдан булсын, Урта Илүзән булсын, анда 11 мәчет, Урта Илүзәндә 11 мәчет. Икесе бер көнне ачылды, мин катнаштым анда. Икесе бер көнне. Һәм Кечерәк авыллар да бар. Менә Тукай дигән авыл, шул ук Чуашстанда, Батыр районында. Колхозлар бетте. Халык нишләргә тиеш? Күбесенең пайларын әллә кемнәр алып бетерде һәм җирләр юкка чыкты. Кемдә икән, һәр берәү дә белми, ә ләкин баеган кешеләр билгеле. Алар билгеле, алар бар. Ә бу авылда башкача була. Халык үзенең пай җирләрен мәчеткә тапшыра. Мәчет, мәчет тирәсендә барлыкка килә менә шушындый иҗтимагый совет. Аны анда беркемне дә сайламыйлар. Кем тели, шул килеп эшли монда. Һәм шушы совет идарә итә, идарә итә. Монда авыл советы рәисе дә, монда мәктәп директоры да, монда укытучылар да үзләре теләп киләләр. Үзләре теләп киләләр. Монда үзләре үстергән игенне, үзләре үстергән Малның итен, сөтен үзләре тормышка ашыралар. Ике предприятие бар авылларында, ике предприятие. Балалар, менә балаларга мин аны махсус басым ясыйсым килә, балаларны тәрбияләү, үстерү ул безнең иң зур бурычларыбызның берсе бүгенге көндә. Монда бернинди шик булырга тиеш түгел. Әгәр дә без тиешле рәвештә менә шушы яшьләребезне үстерә алмыйбыз икән, безнең киләчәгебез шикле булачак. Ни өчен әйтәләр? Оясында ни күрсә, очканда шул була дип әйтәләр. Чыннан да шулай. Менә бу авылда, бу авылда мәчет. Шушы мәчет аркылы беренче класска керер алдыннан бөтен балаларны үткәреп чыгаралар бер ел, бер ел. Әзерлек, әзерлек классы. Намаз укырга, догалар укырга, гореф-гадәтләрен өйрәнергә. Һәм монда укытучылар катнаша. Һәм монда халык саны арта, туу, туу, бала туу арта. Һәм шәһәрдән кайтучылар күбәя монда. Ә мәктәптә урыны җитми. Мәчет әйтә, менә бит безнең әзерләгән, менә хәзерге системалар белән көйләнгән медиа классларыбыз бар. Укытыгыз шунда. Укыйлар, укыйлар. Менә шушы рәвештә яшиләр. Бу әллә мисал түгел, әллә бу яшәү мисалы түгел. Бу Россиягә мисал бу. Безнең өчен генә түгел, барыбызга да мисал. Татарстан менә күптән түгел. Монда проблемалар шулай ук Татарстанда бик күп, җитәрлек проблемалар. Мин алар турында махсус рәвештә сөйлисем килми хәзер. Сез аларның күбесен үзегез дә беләсез. Ләкин минем шуны әйтәсем килә, бу иң алга тизлек белән бара торган республика. Бу мисал кирәк Россиягә. Менә карагыз, шушылай үсергә кирәк. Менә күптән түгел Рөстәм Миңнеханов ООНда чыгыш ясады. Чыгыш ясап, Татарстан турында сөйләде, ни рәвештә алга барганлыгын, нәрсәләр эшләгәнлеген. Чыннан да, әгәр дә бүгенге көнне Татарстан 35 миллион тонна нефть чыгарып, шуның 80 проценттан артыгын үзе эшкәртеп сата икән, ул бөтенләй башка. Алыгыз мисал, күрегез Татарстаннан. Кирәк, кирәк. Ни өчен кирәк? Чөнки менә татарлар Россиянең саклануында бигрәк тә кызыксынучан халык. Чөнки без бит, безнең күпчелегебез Россиядә яши. Без Татарстан гына димибез, без татар халкы дибез, татар дөньясы дибез. Һәм ул дөнья бар һәм булырга да тиеш. Бүгенге көнне татар дөньясы үзенең бердәмлеген күрсәтте. Телләребезгә каршы кампания ачыктан-ачык башланды, ачыктан-ачык. Кем башлаган, шулай ук беләсез бик яхшы. Ә ләкин татарның җавабы нинди? Карагыз, карагыз читләргә, Татарстанга гына түгел, Татарстанга гына түгел. Иҗтимагый рәвештә татар теленә игътибар артканнан-арта бара. Курслар, төрле рәвештәге курслар. Әйтик, Ульян шәһәрендә Нур мәчете тирәсендә ике курс шушы күптән эшләп килә. Ике, олылар өчен һәм балалар өчен. Андыйлар бик күп. Төмән өлкәсен алыгыз, башкаларны алыгыз. Ул олимпиадалар, ул түгәрәк өстәлләр, ул махсус рәвештә телне өйрәтүнең төрле-төрле мөмкинлекләре тормышка аша. Татар дөньясы уянды бүгенге көнне һәм татар дөньясы Россиягә мисал тудыра. Ә мисал кирәкме? Кирәк. Әгәр дә аның бөтенлеген телибез икән, карагыз, Мәскәүдән Себер ягына таба барган вакытта авыллар нинди рус авыллары? Күрәсез, газ да юк, юллар да юк, иске йортлар, халык китә. Аны булдырмау өчен нәрсә кирәк? Безнең мисал кирәк, безнең мисал, безнең мисалыбыз кирәк. Ул мисал кирәк бүгенге Россиягә. Шуның өчен әйтә алабыз, проблемалар күп, безгә каршы көчләр дә җитәрлек, юк түгел, алар һәрвакыт була килгән. Ләкин татарның яшәү көче бик зур, искиткеч зур аның яшәү көче. Аны бүген беркем дә бетерә алмый. Чөнки заманында әле бернинди дәүләтебез булмаган чагында да Ильминский әйтә, миссионер, татар дәүләти халык ди. Чөнки дәүләтчелек аның канында, ул канына сеңгән, меңәр ел, меңәр ел яшәгән кан ул. Һәм ул үзенең уянуын һәрвакыт, вакыты-вакыты белән күрсәтеп тора. Бүген дә уянды ул кан, уянды. Менә татар йогынтысы. Проблемалар җитәрлек. Ул эстрада дип әйтмик. Бүгенге көндә анда проблемалар җитәрлек. Булыр-булмас җырлар анда, булыр-булмас сүзләр. Бөтенесе бар алар, бар. Ә ләкин бар татар моңы дигән нәрсә. Каян килгән татар моңы? Каян килгән? Менә чагыштырып карагыз, Кытайның моңнары безнекенә ошаганмы? Без бит аны Кытайдан алмадык. Аны безнең бабаларыбыздан кытайлар алган. Һәм моны бүгенге көнне таныйлар. Менә минем белән сөйләшкән профессорлар да әйтә, бездә сезнең моңыгыз. Безнең эшләгән эшебез, без аларны тик Ерак Көнчыгышка тараттык. Япониягә кадәр җиткердек. Чыннан да, япон музыкасын да тыңлап карагыз. Безнекеме? Безнеке. Менә без күп вакыт менә шушы фактларны искә алмыйбыз. Шуның өчен искә алмаганыбыз аркасында үзебез оныта барабыз халык җырларын, халык моңнарын. Сәхнәләрдә, эстрадада тыпыр-тыпыр бию. Нәрсә дигән сүз ул? Ә җырлау, җырлау, чын мәгънәсендә ялгыз җырлау дигән нәрсәләр бар, ялгыз, бер үзе чыгып. Әле күп вакыт заманында бернинди микрофонсыз да җырлаган чаклар. Халык менә бер үзе, аның эчке дөньясы җырлый, кырыендагы сикерүчеләр түгел, үзе, эчке дөньясы уята, уята. Тукай язганча. Тукай бит нәрсә дип яза? Уятасың килсә халык күңелләрен, кирәк аның моңлы көйләрен уйнау кирәк. Кирәк түгел көлке уен. Ә бездә көлке уен. Ни кызганыч. Шуның өчен, әлбәттә, проблемалар бар, юк түгел. Ә ләкин менә шушы рәвештә татарлар, менә Мәскәү татарлары шикелле, менә шушылай рәхәтләнеп бер-берсе белән аңлашып, сөйләшеп яшиләр икән, әгәр дә алардан яшьләр мисал ала икән, димәк, татар мәңгелек халык. Мәңгелек, мәңге яшәячәк. Шуның өчен минем бернинди шигем юк. Татар беркем дә бетерә торган халык түгел. Аның тамыры тирән, аны беркем дә йолкып ала алмый. Һәм аның дәүләтчелеге һичшиксез аякка басачак. Беркем бер бу процессны туктата алмаячак. Һич кенә дә, берничек тә. Шуның белән мин тәмамлыйм. Минем бер сорау бар. Минем сорау бирәсе килә. Менә сөйләп китегез әле, ничек 90 нчы елларда безнең Татарстан оешты һәм бүгенге Татарстан турында. Монда мин инде үзем турында бик, Кызыклыкларын үзем сөйләгез. турында бик сөйлисем килми, чөнки менә шушы Декларацияне кабул иткәч, әйткәнемчә, аны Мәскәүгә, Мәскәүгә ышандыру кирәк иде. Шуның өчен ике делегация барлыкка килде. Ике. Россия делегациясенең җитәкчесе кем? Бурбулис. Икенче кеше, икенче кеше Россиянең администрациясендә. Аның кырыенда кемнәр? Шахраев. Шахраев. Тагын кем? Бар, бар алар. Станкевич бармы? Бар. Бар. Федоров дигән кеше бар иде. Бар. Ә Татарстанныкы? Хакимов. Юк инде. Хакимовның монда бернинди катышы да юк. Лихачев, җитәкче, җитәкче. Аның урынбасары сезнең каршыгызда басып тора. Мин ул вакытта депутат түгел. Ә ләкин безнең делегациядә вице-премьер да бар. Дәүләт Советының комитет җитәкчеләре дә бар, депутатлар бар. Ә мин гади тарих факультетының деканы, башка беркем дә түгел. Шуның өчен мин әйттем Шәймиевка, Минтимер Шәрипович, мин гади рәвештә эшләргә бик әзер, куегыз менә шушы кешеләрне, дип. Ул ике генә сүз әйтте. Я знаю, что делаю, диде. Моңа буйсынырга туры килде, әлбәттә. Ни өчен? Чөнки Россияне күндерү, аңлату, менә безнең позицияне. Без Россиядән чыкмыйбыз. Чыкмыйбыз. Без аны ныгыту юлында. Һәм вәкаләтләр. Нәрсәгә таянып эш итәсез? Нинди документлар бар? Сорыйлар. Россияне деклара федерация дип игълан иткән документ бердәнбер Декларация прав трудящегося и эксплуатируемого народа, ул Россиянең унсугызынчы елгы, унсигезенче елгы беренче Конституциясенә тулысы белән керә. Димәк, ул декларация гына түгел, ул дәүләти документ. Анда нәрсә язылган? Анда Россия халыклар тигез хокуклы халыкларның бердәмлеге дип язылган. Һәм шушы рәвештә федерация дип язылган. Бу федерация республикалар үзләре Россиянең Үзәк башкарма комитеты белән килешү рәвешендә хәл итәләр. Менә шул вакыт Шахрай, безнең дус инде ул, әлбәттә, шулай бит. Сорау бирә, вы что ли, из России выходите? Мы в Россию добровольно не входили. А выходить оттуда, куда не входили, вряд ли возможно. Шуннан соң Шахрай аңлаган кебек, да, значит, мы или сөйләп китте инде, безнең исемнән кебек. Мы в Россию не входим, но из нее и не выходим. Это правильно, Сергей Михайлович, вот такая позиция у нас. Россию не разрушаем, ее сохраняем. А какие взаимоотношения? Договорные. Договорные. 18 елны тәкъдим ителгән договор. Шуның кебек. Шуның кебек. Башка бернинди үзгәреш тә юк. Тик яңа шартларда гына тәкъдим ителә бу. Күндереп булдымы? Күндереп булдымы Россияне? Менә шунда безнең шушы позицияләрне аңлатканнан соң Бурбулис әйтте. Позиция Татарстана правомерна. Ә ләкин бу бит нинди көннәр икәнен беләсез. Бу ГКЧП башланыр алдыннан булган көннәр. Һәм бу ГКЧП әлбәттә безгә бик зур зарар китерде. Бик зур. Әгәр дә шушы ГКЧП булмаган булса, яңа союздаш договорга Татарстан мөстәкыйль рәвештә. У меня собственность. Я для кого должен собирать налоги? Для себя. Что это значит? Это одноканальный налог. Чигенергә мөмкинлеге калмый. У вас все, ди. Это не все. Налог – это источник бюджета, самостоятельный бюджет. Анысын да язарга мәҗбүр булды. Все? Нет, еще не все. А что? Бюджет – это деньги. Нужен карман, куда класть. Это Национальный банк. Язып куйдылар шушы рәвештә. Икенче көнне инде менә утырабыз, хәзер ул нокта куя торган көн. Бу документ инде Гайдарда бар, күнгән, караган күрәсең. Мөхәммәд Галәмович, давайте мы сначала заслушаем нашего профессора, мин инде. Мин үзебезнең позицияләрне яңадан аңлаттым. Мы признаем, ди Гайдар. Мин менә монда хата җибәрдем, әлбәттә. Кирәк булмаган, ләкин булган хата инде. Признаете, как дырку от бублика, дип әйтте. Шартлап китте. Как так-то? Теперь нам что же по сторонам разойтись? Вам туда, нам сюда. Что только будете делать с этой нефтью вашей, с гнилой нефтехимией, шулай ди. Әйтәм, бетердем, әйтәм, минем аркада менә бу сөйләшүләр юкка чыкты. Шулай итеп куркам инде, куркам, чыннан да куркам. Курыкмаслык та түгел. Мөхәммәд Галәмович ярдәмгә килде. Будем торговать, ди. С кем, ди, дип әйтә. С вами, как при Казанском ханстве. Бөтенесе шартлашып көлештеләр дә, шушы рәвештә документ кабул ителде. Һәм без инде шушы ниләр белән кайттык, Казанга алып кайттык менә шушы рәвештә сөйләшүләр. Аннан соң инде икътисадый сөйләшүләр шулай ук дәвам итте. Икътисадый ансы 92 елна яңа. Хәзер күрәләр. Өстенлек икътисадый сөйләшүдә түгел, сәяси сөйләшүдә безнең якта. Һәм Россия делегациясен ныгытырга кирәк яңа кешеләр белән. Һәм монда кертәләр сезгә бүгенге көнне бик мәгълүм кеше академик Тишковны. Валерий Александрович. Аның белән нык аралашкан чакларым булды, бәхәсләшкән чакларым булды. Һәм менә шул бәхәсләр нигезендә бер вакыт мәкаләсе чыга, аның газетада шунда язган. Я с удовольствием процитирую моего давнего оппонента по политическим переговорам Индуса Ризаковича Тагирова, мондый сүзләрне. Российское государство создано главным образом двумя этносами, русскими и татарами, дип язылган. Ул башкача сөйләргә тырышкан була, ләкин кайтыйк инде менә шушы хәер соңгы нигенә, менә 92 ел безнең делегация килә яңа, өр-яңадан Мәскәүгә килә. Безне каршы алалар Россия делегациясе тулысы белән Тишков һәм әйтә, вы гости правительства Российской Федерации. Һәм безне тиешле машиналар белән милиция озатуында Сталинның ближний дачасына илтеп урнаштыралар барыбызны. Һәм шул ук рәвештә төркемнәргә бүлеп, халыкны Россиянекен, безнекен төркемнәр сөйләшәләр һәм хәл итәләр төрле мәсьәләләрне. Ә без Лихачев белән Тишков белән икенче көнне, 4 август көнне, бу 92 3 август көнне дөресен әйткәндә, киләбез. Ә, юк, 3 көнне без очраштык, 4 көнне без киләбез Кремльгә. Кремльдә бит СССР юк инде хәзер. Аның президентының кабинетында утыра Бурбулис. Аның кем икәнлеге һәм аның роле нинди икәнлеген күрсәтә торган факт бу. Ә ләкин ул теге сөйләшүләрдә, баштагы сөйләшүләрдә катнашкан кеше түгел, белми, белми. Һәм шулай ук менә безнең позицияне, нинди вәкаләтләрне Россиягә тапшырырга әзербез, кайсыларын калдырабыз, кайсылары уртак вәкаләтләр, шуларны әйткәннән соң, моңа күпсенү барлыкка килде моңарда. Бу да шундый сорау бирә. Вы что, из России выходите? Мондый сорау бит булган иде инде. Шуның өчен мин Бурбулиска ул карадым да. Геннадий Эдуардович, мне отвечать на этот вопрос? Ул Тишковка карады, әйтте, давайте Татарстану больше таких глупых вопросов задавать не будем, диде. Шуның белән бетте. Һәм соңгы сүзләре Бурбулисның менә инде аерылышкан вакытта. За год переговоров с Татарстаном мы очень сильно изменились. И теперь считаем, что Россия должна быть асимметричной федерацией с элементами конфедерации. Бу, әлбәттә, зур җиңү иде. Зур җиңү иде. Чыккач без Лихачев белән менә кочаклаштык. Кочаклаштык, кул бирешеп. Менә күзләр яшьләр чыгылды. Чөнки бу зур җиңү иде. Зур җиңү иде. Конституциягә Менә шушы кермәгән рәвештә о сүзләр. Асимметрия дигән сүз кермәгән Конституциягә. Төрле республикалар төрле хокукта булырга мөмкин. Татарстан ул бер, аның мөмкинлекләре икенче, мукшыларныкы өченче, мариларныкы бөтенләй башка. Шуның өчен аларның үз яшәешләренә карата булырга тиеш хокуклары. Ә безнеке Татарстан инде дөнья мәйданында. Татарларны дөнья таный. Шуның өчен аларга ул махсус мөнәсәбәтләр. Менә бу конфедеративный элементы дигән нәрсә ул Татарстан ул, әлбәттә. Шушы рәвештә сөйләшүләр булды. Шушы рәвешләрдә сөйләштек. Һәм дәвам итәбез. Татарстан менә бу ГКЧП елларында Татарстанга гаскәр кертү мәсьәләсе килеп басты. Басты. Танклар, гаскәр әзер, әзер көтеп тора команданы. Команданы көтеп тора. Язылган ул документлар белән мин таныш. Казанның кайсы урамнары буенча танклар барырга тиеш, кайсы биналар алынырга тиеш, кайда урнашырга, кем ничек, бөтенесе язылган анда. Әз генә хата киткән булса, менә монда, әйе, Шәймиевне гаепләп чыктылар, теге дә бу, ә Шәймиевнең аның төп эшләгән эше ул вакытта, ул көннәрне республикада тынычлык, үзара аңлашып яшәүне саклап калу кирәк иде. Әгәр дә шушы әйбер бозылып, менә шушы халыклар дуслыгы бозыла башласа, әнә шул әзерләнгән гаскәр керергә мөмкин иде. Керми калды. Менә Татарстанның факторы бу, татар факторы. Һәм Скоков дигән кеше бар иде, аны кайберәүләр Мин беләм генә аны кул астында Менә ул эшләде. бик акыллы кеше була ул. Шулай әйтәсең. Ну, булгандыр, ләкин менә монда аның акылы, менә монда аның ансы үзең сөйләрсең, ә ләкин ул менә бу гаскәр кертмәү мәсьәләсен кирәк түгел. Куркыныч, моны һич кенә дә булдырырга ярамый. Ну, Чөнки Россияне бетереп Россияне бетерә. таркату факторы булырга мөмкин булды. Шушы рәвештә әйтте. Ельцин тыңлады аны. Менә минем әйткәнемчә, бүгенге көнне татар тик үзенә генә таянып яшәргә тиеш. Заманында яшәгән, иң укымышлы халыкка әверелгән һәм бүген шушы рәвештә яшәү мөмкинлекләре барлыкка килеп тора. Карагыз, шушыларга җавап итеп. Күп урыннарда татар телен өйрәнү курслары. Татарстанда гына түгел. Төмән өлкәсендә, Себердә, гомумән, күп Ульяны мин әйтмим дә, Ульян өлкәсендә күптәннән бирле ике мәчет тирәсендә, Нур мәчет тирәсендә ике курс эшләп килә. Олылар өчен, балалар өчен. Һәм күп җирдә шушы рәвештә зур-зур чаралар үткәрелә. Иҗтимагый рәвештә менә шушы татар теле укытучылары һәм татар җәмәгатьчелеге моңа махсус бәя биреп, чын мәгънәсендә төрле рәвештәге олимпиадалар анда, башка төрле уеннар, төрле рәвештәге менә шушы рәвештәге эшләр бара бүгенге көндә. Һәм Әлбәттә, татар телен күпме тырышсалар да, беркем бетерә алмый. Ләкин, нәрсә, менә син дөрес әйтәсең, балалар, гаилә беренче урында булырга тиеш. Балаларны без бер нәрсәгә дә карамастан, үзебезнең телебездә тәрбияләргә тиеш. Үз телебездә. Ә нигә фин татарлары тик татарча гына сөйләшә? Швед телен дә беләләр, фин телен дә беләләр, рус телен дә беләләр. Беләләр. Ни өчен? Чөнки аларның закон илдә, өйдә, өйдә тик татар теле генә. Тик татар теле генә. Һәм чыннан да аларның менә, алар күп түгел, ә ләкин барысы да татарча белгәннән дә яхшы белә, белгәннән дә яхшы белә. Менә мондый мисаллар бар, һәм ул мисалларны үрчетү һәм күбәйтү, балалар белән эшләү, балалар белән, балалар белән, гаилә, гаилә беренче урында. Менә, менә бу сезнең әйткән сүзләр, шо мәчет янында җыелалар, ул бик тә чиксез маленький процент, бик кечкенә процент ул. Безнең, беләсезме? Но бүгенге көндә карасак, безнең яшьләр тамам бөтенесе урысча гына сөйләшә. Күбесе урысча сөйләшә. Алар, алар, балалар, аларның семьясында балалары уже татарча сөйләшә белмиләр. Гел урысча гына сөйләшәләр. Мин шуның турында әйтәм. Бу бер кечкенә бер процент ул не определяющий, ул күрсәтмәй. Димәк, ата-аналар белән дә эшләргә кирәк. Менә сез менә монда бик матур сөйләшеп утырасыз, әйе, бик матур. Ә ата-аналар белән эшлисезме? Барыбыз да эшлиме? Гаиләләргә үтеп кергәнегез бармы, татар гаиләләренә? Алар ничек яши? Аларны бит без үзебез бирергә тиеш. Кемдән, нигә, нигә дигән сорау түгел, җавапны үзең бирергә тиеш. Үзебез җавап бирергә тиеш. Шуның өчен, шуның өчен, әлбәттә, менә мин кабатлап әйтәм, гаилә, гаилә, беренче урында. Балалар, менә син әйтәсең, ата-аналар үзләре дә русча, татарча белми. Өйрәтергә кирәк аларны да, аларны да өйрәтергә кирәк. Менә безнең мәчетләребез. Хәзер менә Татарстанда мөфтинең фәрманы буенча вәгазьләр тик татар телендә генә алып барыла. Тик татар телендә генә, башка телдә юк. Киләләр икән башкалар. Руслармы, башкалар киләләр, баралар, әйе. Өйрәнсеннәр, өйрәнсеннәр татар телен. Кайда яшәгәннәр белеп яшәсеннәр. Татарстанда гына түгел, башка җирләрдәге мәчетләрне, Мәскәүдәгеләрне кем салган? Татар мәчетләре алар. Шуның өчен монда да шул була. Ә монда урысча сөйләшәләр. Мәскәүдә татарлар Казанга караганда ким түгел. Бер ярты миллион, бер миллион. Әлбәттә ким түгел. Ә мәчеттә урысча сөйләнә. Менә сезнең фикергезчә, менә туган телебезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны саклау нияте белән, менә инде Бөтендөнья татар конгрессының составына кергән Мәскәү татарларының ихтыяҗларын үткәрү өчен менә Мәскәү татарларының аерым бер конгрессын оештыруда сезнең фикерегезне ишетәчек. Мәскәү татарлары өчен конгресс. Монда, әгәр дә исегездә булса, конгресс кына түгел, без әле барлыкка китердек милли мәдәни мөхтәрият. Шул исәптән Мәскәүнекен дә барлыкка китердек. Һәм шушы төрле өлкәдәге, шул исәптән Мәскәүнең менә шушы автономиясе Россиянең автономиясен барлыкка китерде. Россиянекен. Бу Мәскәүнең өлеше, Мәскәү өлеше. Мәскәү татарларының өлеше һәрвакыт була килде. Алар белән аралаша килдек, очраша килдек һәрвакытта да. Һәм мин әйтә алмас идем, менә безнең вакытта конгресс нинди рәвештә Мәскәүне читләштергән. Киресенчә, киресенчә, мин һәрвакыт Мәскәү татарлары махсус роль уйнарга тиеш дип саныйм. Чөнки алар бүгенге хакимиятнең сулышын сизеп торалар. Сулышын сизеп торалар. Һәм шул сулыш аркылы үзләренең фикерләрен тудыралар һәм аны тараталар төрле җиргә. Кирәк Мәскәү татарлары, тагын бер кабат әйтәм, яшәсеннәр. Ул конгресс кирәк сезнеңчә дә? Оештырыгыз. 90 нчы еллар башында Татарстан белән Мәскәү арасындагы Россия дәүләте белән сөйләшүләр чорында үзенең зур өлешен керткән шәхесебез. Менә ул 10 ел Бөтендөнья татар конгрессының җитәкчесе булып эшләде. Ул чорда мин дә мәгариф министрлыгы идеп эшләгән идем Татарстанда. Менә берничә генә мисалны китереп китәсем килә. Ул үзен һәрвакытта үзенә тарта алды кешене, кайсы илдә булсак та, кайсы Россиянең төбәгендә булсак та, аның җитәкчелегендә барган делегацияне һәрвакытта губернаторлар үзләре кабул итә иде. Без Мәскәүдә дә булдык. Ул вакытта инде планда Лужков Михайлович кабул итәргә планга кергән иде. Ул Мәскәүдә булмау аркасында инде аның беренче урынбасары Мәскәү шәһәренең дәүләте бинасында безне кабул иттеләр. Бөтен бинадагы бүлмәләрне күрсәтеп, таныштырып, менә шундый җылы сөйләшү булды. Бу инде бөтен кеше дә булдыра ала торган эш түгел. Чөнки ул сөйләшә белә, тарихны белә, бөтен халыкларга да хөрмәт белән карый һәм иң мөһиме татар халкының республиканың позицияләрен дөрес җиткерә ала иде. Һәм менә бүгенге очрашуда безгә бик файдалы булды. Без Татарстанның, гомумән татар халкының үсеш чорларын, тарихын, үсешен күз алдына китереп алдык. Индус Рикач матур итеп сөйләде. Аеруча менә 90 еллар башыннан алып бүгенге чорда Татарстанның шушы үзгәреш чорында ничек итеп, нинди шәхесләр аркасында шушындый үзенең статусын, яңа статусын ала алу. Гомумән, бүгенге сөйләшү менә борчылулар әйтелде, дөрес әйтәләр, татар, татар телен укыту кимеде. Менә бер, тагын бер әйбер, шушы 80 еллар ахырында, 90 елларда Татарстанда, гомумән Россиядә күп барлык милләтләр дә уяну хисен безнең Татарстанга карап, татар телләре, башка телләрне, туган телләрне өйрәтү көчәйде. Гимназияләр ачылу, милли гимназияләр барысы да эшләнде. Билгеле инде ул бу чорда фәкать татар халкының милли шәхесләре, интеллигенциясе, гомумән татар халкының милли үзаңын уятып, берләштерү. Җитәкчеләр, функционерлар телиме, теләмиме, мәҗбүр булдылар күп чакта татар гимназияләрен ачу өчен шартлар тудырды, менә халык таләп итте. Аларга җиңел булды ул чакта ул эшне эшләү. Билгеле, бөтен эшләрен дә эшли алмадык, ләкин күп эш эшләнде. Ләкин соңгы менә соңгы 10 елда кызганычка каршы, гомумән Россиядә милли телләргә дәүләт тарафыннан игътибар кимеде. Балаларны милли телдә дә теләк белән укыту, тегесе монсы. Дәүләт без яшибез икән дәүләттә, ул конституция каралган. Дәүләт үз чиратында милләт милли телләрне саклау өчен бөтен шартларны тудырып, финансларга тиеш укытуны. Һәм инде без һәрбер семьяда, гаиләдә шушындый оешмаларда шушы татар телен, милләтне саклау буенча зур эш алып баруны дәвам итәргә тиешбез. Билгеле, заманалар үзгәреп тора, без бер дә тынычланырга тиеш түгелбез. Өйдә укытырлар, мәчеттә укытар, юк. Без инде яңадан да менә сайлаулар җитә, Дәүләт Думасына, регионнарда сайлаулар бара. Ни өчен соң без күтәрә алмыйбыз һәм үзебезнең Дәүләт Думасындагы, регионнардагы депутатлардан сорамыйбыз? Нишләп соң алар халык мәнфәгатьләрен милли милләт саклау буенча тиешенчә эшли алмыйлар? Алар бит закон кабул итәләр. Һәм гомумән бүгенге очрашу безне тагын да берләштерә. Без инде Индус Ризаковичка вакыт табып, аның чакырган кешесе инде менә Рөстәм әфәндегә шулай ук бик зур рәхмәт һәм аш-сый хөрмәт әзерләгән. Безнең кызларыбызга шулай ук рәхмәт. Барыбызга да үзебезнең милләт өчен иң беренче гаиләдә тырышып, ярдәм итеп яшәргә һәм яулап алган урынны без югалтырга тиеш түгелбез. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт. Бик шат сезне күрергә монда барсы да, менә барсы да сезне монда хөрмәт итәләр, барсы да яраталар. Сез, по сути, бүгенге көндә человек легенда иде. Шулай бит инде, да? Да. Менә бер карасаң, сезнең килү монда бу штабның дәрәҗәсен күтәрү, безгә рух бирү, безгә көч бирү. И без, значит, на правильном пути, да? Значит, менә бүген бик кызык фикерләр дә ишетелде монда. Действительно, конечно, Мәскәүдә менә шул кирәк безгә объединяться, сезгә зур рәхмәт. И мин думаю, выражу общее мнение. Сез кварталга без безгә график төзеп, безгә килеп инде шул сорауларыбыз без сезгә бирер. И без сезнең белән менә с удовольствием очрашырбыз шулай иттереп. Иншалла, шулай. Сезгә Исән имин булыгыз. Рәхмәт исән. Тагын сезнең Яшәсен белән Мәскәү татарлары. Алла Тәгалә сезнең белән тагын очрашырга насыйп кылсын да, сезгә зур сәламәтлекләр, яхшы кәефләр. Менә штабтан сезгә грамота шундый менә. Значит, безнең вот от совета аксакалов от нас сезгә грамота. Татар халкын тырыш, тарихта чарланган халык диләр. Чыннан да, шул кадәр яхшы чарлады тарих, шул кадәр ныгытты, кем күпме генә тырышмасын, аны бүгенге көнне беркем дә бетерә алмый. Татар мәңгелек халык, ә ләкин ул мәңгелеккә без бөтенебез үз көчләребезне куеп хезмәт итәргә тиешбез. Исән, имин, бергә-бергә булып. Рәхмәт.